الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد Бисмиллаһи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бүген изге Мигъраҗ кичәсе. Бу кичә вакытында пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм изге сәфәр кылган. Башта Мәккәдән Иерусалим шәһәренә сәфәр кылган, аннары Иерусалим шәһәрендәге Аль-Акса мәчетеннән Җибраил фәрештә белән бергә күккә менгән. Һәм шулай итеп ул матди дөньядан рухи дөньяга сәфәр кылган. Шушы сәфәр вакытында Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә, салләллаһу алейһи вә сәлләм, җәннәтне һәм җәһәннәмне күрсәткән, пәйгамбәребез, салләллаһу алейһи вә сәлләм, пәйгамбәрләр белән очрашкан һәм Пәйгамбәребез, салләллаһу алейһи вә сәлләм, Аллаһ белән очрашу бәхетенә ирешкән. Пәйгамбәребез Мигъраҗ вакытында Аллаһ белән сөйләшкән. Һәм шушы сөйләшү вакытында Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребезгә, салләллаһу алейһи вә сәлләм, һәм аның өммәтенә биш вакыт намазны бүләк иткән. Бу бик зур бүләк. Һәм Бәкара сүрәсенең ахыргы аятьләре бирелгән. Һәм өченче бүләк, Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте, ширектән кала барча гөнаһларны гафу итәргә. Шуңа күрә кеше зур гөнаһ кылган булса да, ул өметен югалтмаска тиеш. Әгәр дә тәүбә кылса, Аллаһ Тәгалә һичшиксез аны гафу итәчәк. Шундый Мәҗлесләрдә, шундый вакыйгаларда менә пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормышын өйрәнәбез, күрәбез, беләбез, Аллаһ Тәгаләгә хәмд-сәнәләрне әйтәбез. Без шушы кичәдә салаватлар әйтәбез пәйгамбәребезгә, Коръән укыйбыз, мөнәҗәтләр башкарабыз. Әссәламегаләйкүм. Шуның хәле сез матур иттереп киенгәнсез. Сез Апанай мәчетенең Апанай апайлары төркеме. 2 ел да 2 ай безнең оешканга һәм без бөтен дини бәйрәмнәрдә, бөтен чараларда катнашып мөнәҗәтләр әйтәбез. Мөнәҗәт ул Аллаһы Тәгаләгә ялыну, ялвару, теләкләреңне белдерү. Мөнәҗәт ул шулай ук дога. Мөнәҗәт ул дәгъвәт. Шуңа күрә апанай апайлары бөтенесе бер дә ялкауланмыйча дип әйтим әле, репетицияләргә йөри. Чөнки алар халкыбызның гореф-гадәтләрен, телен, динен киләчәк буынга җиткерүчеләр. Сез җитәкләгән бу төркем. Шулай бит, үзегез белән таныштырсагыз иде. Ә, мин таныштырып үтәм. Мин Гөлсинә Сабирова. Мин Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Мин иҗат кешесе, бик күп җырлар, бик күп шигырьләр авторы. Хәзер инде мөнәҗәтләр иҗат итәм. Менә Фәридәбез күптән түгел йөри башлады, сөбханалла, машалла. Фәүзия апабыз, Алинәбез, Лилиябез, Рашидәбез, Гөлсинә мин булам, Фәнзиябез. Алар әле Мөхәммәдиядә укыйлар да һаман. Әйткәннәр бит, бишектән ләхеткә кадәр укырга кирәк дип. Бу безнең Гөлзадабыз, Бу безнең Люциябез һәм Разиябез. Таныш булыгыз. Алар һәрберсе дә Казан шәһәрендә яшиме? Һәрбез Мөхәммәдия бетердек. Хаҗларга барып кайттык. Мин монда 2 елдан артык инде йөрим. Ул безне мөнәҗәтләр әйтергә өйрәтә. Ул хәзер мөнәҗәтләрне үзе яза, үзе көйгә сала. Без аның мөнәҗәтләрен бик яратып башкарабыз. Без бик күп җирләрдә чыгышлар ясадык. Мәчеткә йөрү ничек э, сезгә? Бу мәчеткә инде ике елдан артык йөрибез, но без инде алдан да йөри идек үзебезнең мәчетләргә. Күңелләребезгә бик рәхәт мәчетләр. Сезне менә дини бәйрәмнәрдә еш күрергә була, шулай бит? Әйе, без монда һаман киләбез, катнашабыз. Уразаны көтәсезме? Көтәбез. Көтәбез Тәфсирләр дә, яңа мөнәҗәтләр дә өйрәнәбез ураза хакында. Кабул итсен Аллаһы Тәгалә. Аллаһка сыен син һәрчак, Җиңеллек табарсың шул чак. Башкаеңа кайгы төшсә, Тормыш кайларың буталса, Аллаһка сыен син һәрчак, Җиңеллек табарсың шул чак. Тормыш кайларың буталса. Хакына хакны күп ишетсәң, Аллаһка сыен син һәрчак, Җиңеллек табарсың шул чак. Хакына хакны күп ишетсәң. Тормышың гөрләп торганда, Аллаһка сыен син һәрчак, Җиңеллек табарсың шул чак. Тормышың гөрләп торганда. Бу кичәдә нәфел намазларны укырга киңәш ителә, мәсәлән, тәһәҗҗүд намазы. Ә ничәдә, сәгать ничәдә укырга кирәк? Ястү намазын укыганнан соң, сәхәр вакытында, сәхәр вакытында укысак, иң хәерлесе була. Ягъни бүген сәхәр тәмамлана 5 сәгатьтә 40 минутта якынча. Менә шул вакытка хәтле безгә тәһәҗҗүд намазын укырга тырышырга кирәк. Мәсәлән, 5тә, 5нче яртыда, 4тә, төннең икенче яртысында укырга мөмкин. Бу намазны 4, 6, 8, 10 рәкәгать итеп укырга мөмкин. Һәр рәкәгатьтә Фатихадан соң 3 ихлас укырга киңәш ителә. Ике рәкәгатьне укыганнан соң сәлам бирәбез һәм тагын ике рәкәгать укыйбыз. Һәм бу намазны укыганнан соң 4, 6, 8 рәкәгать укыганнан соң Коръән укып, зикерләр әйтеп дога кылырга мөмкин. Ә болай теләкләр әйтеп Аллаһ Тәгаләдән кичерү сорасаң ярыймы? Әлбәттә, Белмәгән ярый. кешеләр. Әлбәттә, ярый. Без һәрвакытта Аллаһтан гафу сорарга тиешбез. Мигъраҗ кичәсендә генә түгел, һәр төн ул кадерле, һәр сәхәр вакыты бик кыйммәтле. Шуңа күрә безгә менә шушы вакытның кадерен белергә кирәк һәм аны гыйбадәт белән үткәрергә кирәк. Аллаһ Тәгалә барчабызны да рәхмәтеннән аермаса иде. Аерым бер догасы юкмы Мигъраҗ кичәсенең? Юк, аерым догасы юк, аерым намазы да юк, догасы да юк. Ләкин нәфил намазлар турында хәдисләрдә әйтелгән, менә хәдисләрдә, сөннәттә килгән нәфил намазларны, гыйбадәтләрне кылырга мөмкин.